Сәлем дуслар, вақыт барғаннан бара. Көз ашып йомганчы боратна үтеп тә китте. Хит-парадта нинди үзгәрешләр булуын әйдәгез бергәләп ачыклыйк. Эфирда топ-клип тапшыруы Айрат Ильясов һәм без башлыйбыз. Куанычлы хәбәр, топ-клип тапшыруының рейтинглары үскәннән үсә, иң гадел хит-парад интернет челтәрләрендә караулар буенча рекордлар куя. Нәтиҗәдә топ-клипта катнашырга теләүчеләр саны бер туктаусыз арта. Шул сәбәпле без бу атнада иң аз тау җыйган 2 резидент белән саубуллашырга мәҗбүрбез. Безнең белән булуыгызга рәхмәт. Язлар җитсә яшелгә, күмелә синең ярлар. Бер ям өстәп шул ярларга, ошалар карлы гашлар. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якыларга синең янга алып бара уйларым. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якыларга синең янга алып бара уйларым. Бәхетле бул иркәм, бәхетле, һәм мине эзләмә. Шалтыратма ялгыз төннәрен, шалтыратма миңа. Ышан инде миңа, ышан миңа, барысы да булыр. Өмет белән тулса йөрәгең, тулса йөрәгең. Ике резидент китсә, димәк, ике резидент килә. Кемнәр ул дип сорарсыз. Беренчесе су буйлап йөрим җыры белән Людмила Аланлы булса, икенчесе Әй чабабыз җыры белән татар эстрадасының популяр җырчысы, кайбер кызлар өчен няшка Илназ Гарипов. Алкышлар белән каршы алырыз. Бер минутка туктаптын ал әле. Төшүп калда тормыш арбасыннан. Якты хатирәләр барлар вакыт. Мәшәкатьле көннәр арасыннан. Бер минутка барын онут әле. Искә төшербез мәңгегә түгел. Ниләр дип җавап бирер икән? Фанилектә исәрләнгән күңел. Әй чабабыз, вакыт җитмимеш. Тормыш дигән вакыт уянда. Бер минутлык дөньяда. Бер минутка сабыр итеп кара. Тормыш ымсындырып торган мәлдә. Акланулар гына берни тормас. Китеп барсак рухи ярлы хәлдә. Минутка туктап тын ал әле.
Düşüp kaldı tırmış arbasından. Yaktı hatireler barlar vakit, meşakkatli günler arasından. Hey şabablar, vakit jitmiymiş, turmuş digen vakit uyada. Bir minutta vakit taba almayız şu o'zi bir minutlik dünyada. Bir minutlik dünyada.
Раян Садриев Татарстан буйлап концертлары белән йөри. Тиздән Башкортстан һәм Оренбург якларына барып җитәрбез дип белдерде безгә җырчы. Мәскәүгә барып кайтырга да исәпләре бар. Әмма концерт вакытында иҗат эшендә вакыт таба ул. Күптән түгел генә яңа җырлар яздырган Раян. Киләчәктә сез аларны безнең каналда ишетә алачаксыз. Аңа кадәр Раян өчен тавыш бирегез. Тавыш бирү өчен бары тик 1320 номерына топ клип 127 кодын язып, SMS хәбәр юлларга кирәк. Min beşlerini yaratıp yuvalak görmezsin deyip duyular ittim şavlatıp duyular ittim şavlatıp Bulay bolsa Xuday birse yuvalmabız qayada Minim üçün ölüptür rahmet yalsın babayga Bulay bolsa Xuday birse yuvalmabız qayada Minim üçün ölüptür rahmet yalsın babayga Ey dünyanın rəhətilə kilib tıra yaşisi Bigreklerde şəbiken bit xatınımının ətisi Xatınımının ətisi Bulay bolsa Xuday birse yuvalmabız qayada Minim üçün Qazim çıkmayı verəcək. Hiç qazırğasın adı. İrənlər qazırğa Xuday birse yuvalmabız qayada Minim üçün ölüptür rahmet yavulsun babayga Əbinin uzun dillərin ulğun atıyıb tıra Ulğun atıyıb tıra Bulay bolsa Xuday birse yuvalmabız qayada Minim üçün ölüptür rahmet yalsın babayga Bulay bolsa Xuday birse yuvalmabız qayada Minim üçün ölüptür rahmet yalsın babayga Etmesem de özü de bilip dura Əbiden yaşırıp güne Vakşalar birip kuya Vakşalar birip kuya Bulay bolsa Xuday birse yuvalmabız qayada Minim üçün ölüptür rahmet yalsın babayga Bulay bolsa Xuday birse yuvalmabız qayada Minim üçün ölüptür rahmet yalsın babayga Minim üçün ölüptür rahmet yalsın babayga Tahir Asılgərəyinin tормышында бик каты үзгәрешләр юк. Җырчы бабай булуын без сезгә игълан иткән идек инде. Гаиләсе белән узаграк булу өчен ул хәтта үзенең графигында үзгәрешләр керткән. Әлеге вакытта бар вакытын гаиләсенә өләшә. Җырчының клибы өчен 1320 номерына топ клип дип башлап 126 кодын язып җибәрегез.
yaşaganlari iksirek Gülden gülge siyinib unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Kubelekler ömrü qisqa deylar Uzoq yaşaganlari iksirek Gülden gülge siyinib unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Alırsın mı yanımda Nazlanıp kuşağımda Kubelek, kubelek, kubelek Senin şeylerin öter Nazlı ömrüm biter Kubelek, kubelek, kubelek Kubelekler ömrü qisqa deylar Uzoq yaşaganlari iksirek Gülden gülge siyinib unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Kubelekler ömrü qisqa deylar Uzoq yaşaganlari iksirek Gülden gülge siyinib unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Jirizlere tügerek Uşacıgı kubelek Kubelek, kubelek, kubelek Suyu güllere kirek Boşalgıngadır bolak Kubelek, kubelek, kubelek Kubelekler ömrü qisqa deylar Uzoq yaşaganlari iksirek Gülden gülge siyinib unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Kubelekler ömrü qisqa deylar Uzoq yaşaganlari iksirek Gülden gülge siyinib unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Gülden gülge siyinib unut yaşayıp Kubelek, kubelek, kubelek Kubelek, kubelek, kubelek Шәрипҗановлар гаиләсендә кичә генә куанычлы вакыйга булды. Нинди дисезме? Гаилә башлыгы Илсур Шәрипҗановның туган көне узды. Бәйрәмне зур итеп үткәрмәгәннәр, бары тик якын туганнары белән генә. Гөлназ Илсурга нәрсә бүләк итте дип сораучыларга җавап кайтарабыз. Илсур яңа телефонлы булды. Хәзер җырчы 5нче iPhone аша кирәкле кешеләргә шалтырата. Без дә Илсурны үткән туган көне белән котлыйбыз һәм 6нчы iPhone'ны бүләк итүләрен теләп калабыз. Anlamışamı, eydiligen yalığış sizler. Bildirmesen de, sizdirmesen de, yaşıra olmayı senin kızlar. Sağınasın mı, sargayasın mı, tünlerin düştük küresin mi?
birinchi g'afur ötünüp Girdip kütesingmi Sağınasınmı, sargayasınmı Günlerin düşte küresingmi Mini birinchi g'afur ötünüp Girdip kütesingmi Öpkeleseng de anlasan iydi G'ururlikning da biti bor shigi Birga vaqtni bittileseng de Qaytarib bo'lmay shul bitkiri Sağınasınmı, sargayasınmı Tunlarim düşte küresingmi Meni birinchi g'afur ötünüp Girdip kütesingmi Sağınasınmı, sargayasınmı Günlerim düşte Абонент временно недоступен. Meni birinchi g'afur ötünüp Girdip kütesingmi Aşulansam da, gayıplesem de Yüreğimde yürütem seni Bik sağınsan da, sağınmasan da Üzülüp yarattasın meni Sağınasınmı, sargayasınmı Tunlerim düşte küresingmi Meni birinchi g'afur ötünüp Girdip kütesingmi Sağınasınmı, sargayasınmı Günlerim düşte küresingmi Meni birinchi g'afur ötünüp Girdip kütesingmi Sağınasınmı, Sargayasınmı günlerim düşte küresingmi Meni birinchi g'afur ötünüp Girdip kütesingmi Sağınasınmı, sağınasınmı Sargayasınmı Tunlerim düşte küresingmi Meni birinchi g'afur ötünüp Girdip kütesingmi Meni birinchi g'afur ötünüp Girdip kütesingmi Girdip kütesingmi Girdip kütesingmi Жырлы моңлы Алсу һәм Азат Фазлыев гаиләсе дә бер дә тик тормый. Бер атна эчендә төрле концертларда катнашып өлгергәннәр. Концертларның иң истә калганнарының берсе Шамил Галиевның тамашасы булган. Әйтеп үтәргә кирәк, нәкъ Азат белән Алсу 6 ел элек җырчы Шамил Галиевның тормыш иптәше Гөлнара белән таныштырганнар. Фазлыевлар гаиләсе өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип 124 кодын язып җибәрегез. Карашың әсир итә сүзеңнән эреп китәм. Иркен азылы куяныңда сөйем гагы сүтәм. Алый тәр идем, Гел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем. алый тәр идем, Гел итәр идем. Тормыш юлынан үзеңне җитәкләп үтәр идем.
Yaşılısı kirektir tüteldeki gölge de. Salkınları da жылытушым көш берушішіледі Алын алы тәрейдім Gelin gel iteriydim Tarmış yılından üzerine şiteklep üteriydim Alın алы tәрейдім Gelin gel iteriydim Tarmış yılından üzerine şiteklep üteriydim Бәхет сулышың үресін Ашықмай табып жайын Seni tevgi kuat көргендей Ғашық болам күн сайын Алын алы тәрейдім Gelin gel iteriydim Tarmış yollarından üzerine şiteklep üteriydim Alın алы tәрейдім Gelin gel iteriydim Tarmış yollarından üzerine şiteklep üteriydim Alın алы tәрейдім Gelin gel iteriydim Tarmış yollarından üzerine şiteklep üteriydim Alın al iteriydim Gelin gel iteriydim Tarmış yollarından üzerine şiteklep üteriydim Tarmış yollarından üzerine şiteklep üteriydim Şiteklep üteriydim Әсхат Дебршаторның гаиләсендә бер күркәм гадәт бар. Ул тормыш иптәше белән ел сайын Бәкер шифаханәсендә ял итә. Бу елда да үзгәрешләр булмаган. Әсхат әлеге вакытта шул шифаханәдә төрле процедуралар үтеп йөри. Төгәлрәге спорт белән шөгыльләнүдән калган яраларны дәвалый. Әсхатның сүзе буенча, аларга анда бик ошый һәм ул сезгә, кадерле тамашачылар, сәламәт булуыгызны теләп кала. Мәхәббәт минем кайны дулый, үзеңне күрмәсәм, җаныма һич тә урын тапмыйм, үзеңне күрмәсәм. Көнләшәм әллә ниләр уйлыйм, үзеңне күрмәсәм. Дөньяда синсез яши алмыйм, үзеңне күрмәсәм. Сине сөям, сизәсең иркәм, күзләрең сөйли, гашыйксың икән. Утларда янма, уйланып турма, керсин кочакка, мәхәббәт бомба. Чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики. Мәхәббәт
Beynim yanda yarsı üzünü görgende Gözlerim nurlar şaşı balkı üzünü görgende Şotlıklar basa yüreğim türün üzünü görgende Baxıtlı itip duyamın bugün üzünü görgende Seni siyem, süzəsən irkəm Gözlerin sili, aşıksın iken Mutlarda yanma, uylanıp durma Kırsın kışakka, mehabbet bomba Siyem, süzəsən irkəm Gözlerin sili, aşıksın iken Mutlarda yanma, uylanıp durma Kırsın kışakka, mehabbet bomba Çiki çiki wawa, wawa çiki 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 wawa, wawa çiki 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 wawa Wawa chiki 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 wawa Wawa chiki chiki Mehabbet bomba Sizning тавыш бирү ярдәмендә лидерлар баскычында 3нче урынны яулаган клипны каршы алабыз. Фәридә Алсу дуэтында да бәйрәм көтелә. Төгәләрәге Алсу да бәйрәм. 15 ноябрь көнне аның туган көне узачак. Фәридә әлбәттә аның белән бу бәйрәмне уртаклаша. Алсу туган көнен дуслары белән ресторанда җыелышып, күңелле итеп үткәрергә планлаштыра. Җырчы үзенең яшен дә сер итмәде. Миңа һәр вакыт 18 дип елмаеп куйды. Безнең команда Алсуны булачак бәйрәме белән кайнар котлый. Güzel
Бу клипка беренчелекне яуларга сезнең тавышларыгыз чак кына җитмәде. Икенче урын. Бергәләп карыйбыз. Элвин Грей бер туктаусыз юлда, бер туктаусыз иҗади эзләнүләрдә. Бәлки шуның өчен дә җырчының тыңлаучылары бер дә кимеми, бары тик артканнан арта бара. Бу әлбәттә плюс, әмма минус яклары да бар. Поклонницалар җырчыга тыңгы бирми. Кайдандыр телефон номерын табып бер туктаусыз шалтыраталар икән. Шул сәбәпле Элвин Грей инде ничәнче телефон номерын алыштырырга мәҗбүр. Кызлар җырчыга шалтыратканчы 1320 номерына топ-клип 118 кодын язып җибәрегез. Элвин Грей моңа бер дә ачуланмас. Бу атнаның лидеры кем икәне хәзер инде сер түгел. Кул чабабыз һәм беренче урыны белән котлыйбыз. Сөмбер Билалова 14 ноябрьдә Мәскәүдә үтәчәк Татар яшьләре көненә һәм хәрәкәт премиясына тапшыруга багышланган зур кичәгә әзерлекләр алып бара.
Сер итеп әйтсәк тә була, бу кичәнең режиссеры нәкъ Сөмбел үзе. Аннан артык ул шул кичәне алып та баручысы булачак. Бар яктан да уңган Сөмбелнең клибы өчен тавышларыгызны кызганмагыз. Кадерлі сайрый бұл неге үзідірі екен, ойлар сағышқа әйленіп өзіні сездірі екен. Сайра, сайра бұл құшқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра, сайра бұл құшқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Қайтқан бұл қыш өзінің таларына, сені келгенде үйіріплер шығармын ауларына. Сайра, сайра бұл құшқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра, сайра бұл құшқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Минем кебек бигереклер моңысың, үзеклеремне үзәсең, яратуын шынымысың. Сайра, сайра бұл құшқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра, сайра бұл құшқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра, сайра бұл құшқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра, сайра бұл құшқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Сайра, сайра бұл құшқай, сайрашы үзіп, бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп. Бек көрәсі келген шағым болар ма екен төзіп, болар ма екен төзіп. Тапшырубыз осағына да якынлашты. Біз тавыш беруне яңадан ашык дип игълан итәбез. Яраткан резидентларыгызга беренчелекне яуларга ярдәм итегез. Шулай ук сез ВКонтакте официаль төркемебездә тавыш бирә аласыз. Онытмагыз, топ-клип хит парады бары тик сезнең тавышлар ярдәмендә төзелә. Ә мин Айрат Ильясов сезнең белән саулашам. Күрешербез. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Atelier – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Atelier.